Qozanda Татарстан фольклор музыкасы дәүләт ансамблінің еллык концерты узды. Хәрәкәттә бәрәкәт дип аталган тамашада күп кенә яңа композициялар яңгырады. Әлеге концертка Пушкин картасы белән керү мөмкинлеге булганга, яшьләр дә күп килгән иде. Тамашадан Айзат Шаймерданов. Концерт алдынан иң җитди әзерлек ансамбль җырчылары тавышларын көйли. Her yılını tamaşaçı aldığında özümüzün işlegen işlerimizin sıfatını gösterir için şurada konsert veririz, hareket ederiz. Onu tamaşaçı da kütüp tura çünkü bugünkü vaziyette mana şurada avrular bizni biraz ikkende tarqatkan vakitni men ulim mana bunday konsertlar bularga teyiş tamaşası şuşundan özüne yaşav dertine yengip ul bundan qaytып ketiradi. Bu konsertқа енді biz ayrıca zor cevaplık hissi bilen әзірлендік бірінші ай davamında. Ne için degende bu birinciden studentlar için, оқушылар için indi Pushkin kartları boyunca buldu bit indi. Şunun için alar yanında bigirekte iң матур номерларыбыз гана бересибиz келе. Indi менә бу соңгы сезон içinde biz бірнеше яңа номерда эшләргә өлгердек. Аның берсе җыр, Сарчыжак атакын багыш biz аңа бик матур клип та төшердек. Икенчесе Шак-шак, яшь-шак дигән бию. Ул шундый бик дәртле матур бию. Тамашага Пушкин картасы белән дә кирип була иде. Шуңадырмы концерт карарга килүчеләр арасында яшьләр күп. Миңа татарча милли рухта булган җырлар һәм биюләр ошый. Мин аларны карагач, тыңлагач, илһамланып һәм энергия алып кайтам. Шуңа күрә еш театр һәм концертларга йөрергә тырышам. Төптән әллә кышанғы безнең татар халкының җырлаган җырларын, биегән биюләрен çıkıp çıkarıp, koyandır tübünden çıkıp çıkarıp, ona küpmedir yoğaşa, zamança motor küyler yazıp, kuşup, şuralarını yeşlerge verip, bizden köngüllerimizni şatlandırar. Фольклор ансамбленә пандемия вакытындагы чикләүләр йогынты ясамый калмаган. Ни дисәң дә ансамбль гастрольләргә күп йөри. Шулай да быел республиканың 10 районында концерт кылганнар. Пандемияның bir уңай ягын күрдем үзебезнең коллектив өчен. Миңа ул мөмкинчелек бирде тагында камилләшергә. Repetisiyalar, üstlerge, sengati derecesinin ансамблінің hem min әйтә алмый концертлар азайды деп, biz az gına tamaşaçımız azaydı. Çünkü QR kod bütün халыкта да yok. Biz QR kod белән генә кертәбез тамашачыны. Hem min уйлыйм, менә тамашачы бу юнәлештә дә актив катнашырга тиеш, алга таба барырга тиеш, чөнки biz bu афатны бары тик бергәләшеп кенә җиңә алабыз. Татарстан фольклор музыкасы дәүләт ансамбле чыгышыннан тыш концертта нәфис сүз осталары да чыгыш ясады. Бу узган ел татар сүзе бәйгесе җиңүчеләре. Айзат Шаймерданов, Татарлар, Казан.